Музыкальный талашу деп. Күз алдына китерегез. Жауи таби хәзер үзе генә өйдә калган, бер үзе. Зөлфия апа киткән бер атнага ял итергә. Ну, кызлар, апалар үзегез белеп торасыз. Ир кеше үзе генә өйдә калса, нәрсә эшли? Җыештыра, өйне зарыгып хатынын көтә инде әлбәттә, кайчан кайтып җитәр микән дип. Вот. Но Зөлфия апа ялда булганда, аңа шундый сыбызгы бүләк иткәннәр әйме, свисток. Шуны сызгырса, кеше теләсә дә, теләмәсә дә дөресен әйтә. Шундый дөресен әйттереп торган сыбызгы. Апалар уйлап куйды, шап сыбызгы бу малаймын. Зөлфияны сырага кирәк әлме? Менә шундый күренеш, дуслар. Сезнең алкышлар белән башлыйбыз. Эй, брат, ну торт баяның рәхәтләнәбез. Әле Зөлфияда 3 көннән генә кайтам диде. 3 көннән генә кайта, так что көннәр безнең. Давай, давай! Шавит! Мин кайттым. Ничек кайттың, Зөлфия, жан кисәгем, син бит 3 көннән генә кайтам дигән идең. Жәвиткәйім миннән башка ничек вакыт үткәрдең? Бик тә сагынгансың бугай, сикреп йөри битләрең. Сагынмыйчы, сагындым шул гел сине уйлап йөрдем. Катя битләре күчкәндер, син юкта шәмсе йөлдем. Финданыс яклары ничек хезмәт хак алдыңмы? Кесәләрең буш күренә, әллә шутка салдыңмы? Әйе, салдым, Зөлфия, долларга әйләндердем. Ресторанга барган идем, сыйыр кем белән бүген. Ватна кичкенне әнигә күштән эшләр кер дидем. Әнкәемнең хәле ничек? Тыңладыңмы син мине? Тошы дигәндә мин үләм. Яратам мин аны. Ни пышагып калган анда ашка катсын заразы. Нәрсә соң бу, брат, бер нәрсә аңламыйм, слушай. Эш кушып киттем мин сиңа кыры туклап куярга. Ирәндеңме соң хәтта бу ничек утук тотарга? Менә шул турыда гына уйладым син китүгә. Утукларга иратучы кызлар шакырттым өйгә. Кирләрне дә, кызларны да утукладым бер үзем. Барсының да күңеле булды, маладис инде үзем. Бик тә шикле күренәсең, әлсерәтләр киткәнсең. Нигә ваннада ут яна, суны әрәм итәсең? Зөлфия, сантехник эшли бит анда. Торбалар весь тагылды. Күрше хатыны кергән иде, миңа арка ышкытты.
Бирақтығы білін изаланасым келмей, бір сөзіңді yok бет сенің шұрту матери. Не сөйлейсің, Зульфия-кай, сенсіз яши алмайм мен. Ғұмыр бойы шырайыңны көрмәсәм дә сыр бермей. Bir әлі ненде сабазғасың бұа, ну-ка. Қаял. Бізге нәрсе алып қайттың, ракушкаларым қоя. Ақшаңны да тұтмағансың, долларларым да шұрта. Бар білән жәуіткейім, кашылығым жоғалды. Вашқа өлген болыр едім, шәп любовник табылды. Уф, Алла. Қайсы теңгізілерді болдың, нендей балықылар көрдің, тегі загарат еткенсің, нендей купальник кейдің. Бар білән жәуіткейім, купальнигім жоғалды. Деңгізге қарап тұрғанда әрмен келіп салдырды. Азып-тозып йөррей тұрған хатын не пышағыма. Икінші елға барабыз икәуда шығағына. Әй жәуіт, мұндай тұрмыш тойдыра. Рақат тұрмыш, азғын тұрмыш, ұштаныңды салдыра. Әйдәлі бұл сабазғыны сындырып, аты қаршып, шәп нәрсе болып шықты бұл, біздің көзлеріні ашты. Міні достар ғибрет болсын, айырым-шайырым яшаулар. Насибыңа өз ярыңа дүріслікке не жетер. Насибыңа өз ярыңа дүріслікке не жетер. Әй, Зульфия-кай, Аллам сақласын, шынлықтамын деп хәл бұла көрмәсін. Әй жәуіт.